Йолдызлар аръягыннанмы, каяндыр шунда айданмы яңа хәбәр кирәк. Җир шары безгә терәк дип, безгә сез бик тә кирәк дип, исәптә һәрбер йөрәк дип, яңа хәбәр кирәк. Юкса яшәүнең мәгънәсе, юкса ышаныч сәхнәсе бушаган саен бушый. Хәттәки җанны тетрәткән, соң сулыш булып күкрәктән атылган бөек эшләр дә кысыр хәсрәткә охшый. Безгә бер хәбәр кирәк. Ыгы-зыгы килмәгез дип, харап була күрмәгез дип, тере килеш күрә торып җәһәннәмгә кермәгез дип, кискен бер хәбәр кирәк. Әллә ничәнче катлардан, бездән аңлырак затлардан, суыкта тирләтә торган, эссидә туңдыра торган, мөгъҗиза тудыра торган гаҗәп зур хәбәр кирәк. Үлемнең үзен җиңәрлек, фантастик хәлгә тиңләрлек, күзәнәк канга сеңәрлек яңа бер хәбәр кирәк. Таң калырлык, шак катырлык, шидарыны шартлатырлык, багананы уйлатырлык, тирән мәрттән уятырлык, сүнгәнне дә тергезерлек, үлгәнне дә торгызырлык бөек бер хәбәр кирәк. Яшәеш тизлеге аша, мәңгелек күзлеге аша күрергә өнди торган, кешене иң бөек көчкә, яшәүне иң бөек эшкә инанып тиңли торган. Тик мәңгелектәдер мәгънә, үлемгә меңдә бер ләгънәт дип җирне иңли торган чып-чын зур хәбәр кирәк. Җир сусаган яңалыкка, юкса күңелсез халыкка, алҗыган халык ялыккан, аңа зур хәбәр кирәк. Кузгалырлык, бушанырлык, яңадан ышанырлык, изге бер хәбәр кирәк. Юкса шартлый бит йөрәк. Безгә аң күктән иңдерелгән. Борынгыдан ук шулай килә. Патшалар арасыннан кемдә кем илдәге халыкның якты уй фикерен ачарга һәм үстерергә омтыла. Андыйлар ил белән яхшы идара итәргә тырышканнар. Ил белән яхшы идара итәргә тырышучылар иң әвәл үз гаиләсендә ныклы тәртип керткәннәр. Үз гаиләсендә ныклы тәртип кертүчеләр иң әвәл үз-үзен ипкә китерергә тырышканнар. Үз-үзен ипкә китерергә тырышучылар иң әвәл үз күңелендә дөреслеккә омтылганнар. Үз күңелендә дөреслеккә омтылучылар иң әвәл үз теләкләренең чиста, эчкерсезлегенә ирешә барганнар. Үз күңеленең чиста, эчкерсезлегенә ирешә барып, яхшылык һәм яманлык хакында фикер йөртүдә камиллеккә омтылганнар. Яхшылык һәм яманлык хакында фикерләүдә камиллеккә омтылуның асылы кылган гамәлеңнең ниятне һәм сәбәбенә тирәнтен төшенеп карау. Кылган гамәлеңнең ниятне һәм сәбәбенә тирәнтен төшенәсең икән, яхшылык һәм яманлык хакында фикерләүең соң дәрәҗәдәге камиллеккә ирешә. Яхшылык һәм яманлык хакындагы фикерләүең соң дәрәҗәдәге камиллеккә ирешә икән, теләк омтылышларың да саф, эчкерсез була. Теләк омтылышларың саф, эчкерсез икән, күңелеңдә дөреслеккә тугры була. Күңелең дөреслеккә тугры икән, адәми зат төзәлә, яхшылана бара. Адәми зат төзәлә, яхшылана бара икән, гаиләдә тәртип урнаша. Гаиләдә тәртип урнаша икән, халыклар да идара итүгә җиңел бирелә. Халыклар идара итүгә җиңел бирелә икән, бар дөнья үзара килешеп, гадел татулыкта яши. 5 әгъзаң,
bir-birсе белән килешеп, йөрәгеңә буйсына икән, күп теләкләрең чынга аша, кылган гамәлләрең тайпылышсыз була. Күп теләкләрең чынга ашып, кылган гамәлләрең тайпылышсыз икән, күңелең байый, бушлыкка чәчелми. Күңелең байып, бушлыкка чәчелми икән, һәммәсе дөрес үлчәмдә бара. Һәммәсе дөрес үлчәмдә бара икән, җаның сабырлана. Җаның сабырлана икән, максатыңа ирешергә әзер. Максатка ирешергә әзер икән, адамизат гакылга муафиq. Гакылга муафиq икән. Күргәнен күрә, ишеткәнен ишетә, ни кылса, шуңа җайлы ирешә. Шунлыктан ук газап, көйүнешләрдән азат була. Бәхетсезлек килә, кеше аны үзе тудыра. Бәхет килә, кеше аны үзе үстерә. Җан күкнеке, тән җирнеке исәпләнә. Җан үз капкасына китә, тән исә үз тамырына әйләнеп кайта. Менә минем яшәү асылым шул. Шуңа күрә дә акыл иясе күккә таяна. Асыл ирегенә омтыла, вак мәшәкатьләргә, вәсвәсәгә бирелми. Аңа күк ата, аңа җир ана, ин һәм ян нигез. Yaşav kirek bu dünyada Turmuşnun belep yemin Sündürme ömür uşağın Sündürme yaşav gâmin Sündürme yaşav gâmin Yaşav yeme yürek seri Her kimnin uz kaderi Her kimnin uz kaderi Her kimnin kabuladır o Gazize birden beri Gazize birden beri Yürek sırrı Sırlıdan sırlı yürek Sırlı yürek Ey yüreğim sinde mine Yaşı bilir gayret Yaşı bilir gayret Yaşav yeme yürek sırrı Her kimnin uz kaderi Her kimnin uz kaderi Her kimnin de buladır o Gazize birden beri Gazize birden beri Tuğanlarının Kadrin bilir gayret Yalqınlanıp yansın ömür
Uzmasın ömür kirep, uzmasın ömür kirep. Yaşavga yürek seri, her kimning o'z qadri, her kimning o'z qadri. Her kimning de buladır o, Azize birden beri, Azize birden beri. Yaşavga yürek seri, her kimning o'z qadri, her kimning o'z qadri. Her kimning de buladır o, Azize birden beri, Azize birden beri. Her kimning de buladır o, Azize birden beri, Azize birden beri, Azize birden beri. Әкият. Әнием, әкият сөйлә инде. Яшәгәнди, булганди бер бака. Аның әнисе булганмы соң? Булган. Әтисе? Әтисе дә булган. Алар бергә яшәгәннәрме соң? Бергә яшәгәннәр. Безнең группадагы Айгөлнең әтисе бөтенләй юк. Бардыр кызым, еракка гына киткәндер. Юк, бөтенләй юк дим бит. Радикны кул еракта яши. Бик ерак түгел инде, ял көнне килә ул аларга. Әкиятне сөйлиме соң кызым? Сөйлә, тик бака турында түгел, аю турында. Ярый. Яшәгәнди, булганди бер аю баласы. Аның әтисе дә, әнисе дә, хәтта әбисе белән бабасы да булган. Барысы бергә гомер кичергәннәр булар. Безнең группадагы Азат төсле икән бу аю. Алар да бергә яшиләр. Тик аның бабасы әйбәт түгел. Начар. Урак эчә ул. Әйе, ул салда әбисен кыйнаган, Азатның әнисенә дә суккан. Кем әйтте, кызым? Азат сөйләде. Күргәнем дә бар. Бер вакыт бакчага да килгән иде, тәрбияче апа бирмәде Азатны. Әнисе я әбисе килеп алсын диде. Әкиятне сөйлимме соң, кызым? Сөйлик. Азатның бабасы ул вакытта тәрбияче апага кычкырды. Без курыктык, әни. Син бит минем батыр кызым. Аю баласы да шундый батыр булган. Аның әнисе үлгәнме соң? Юк, үлмәгән. Безнең группада Алсының әнисе үлде, диләйсән, күңелсезләнеп. Аннан үзен тынычландыргандай, аңа беләсеңме нинди Барби алдылар? Үйләре, машиналары белән. Балам, дип күкрәгемә кысып, кызымны битләреннән үбәм. Миңа да шундыйны алырсыз әле, ди ул тәэсирләнеп. Карарбыз. Гөлнарга алмыйлар, чөнки акчалары юк.
әтисен дә, әнисен дә эшләтмиләр. Кемнәр эшләтми? Заводлар эшләтми, вакча да бирмиләр. Әйдә, әкиятне сөйләп бетерик. Йоклар вакыт җитте. Кызым, нәни куллары белән муенымнан кышып күзләрен йома. Аю баласы бал ярата икән дим мин. Ләйсән тагын бүлдереп, һәр нәрсәне тормышта үзе күргән, ишеткән белән бәйләп бара. Ниһаять, әкиятнең очына чыгабыз. Ләйсән дә оеп йокыга тала. Минем генә йокым кача. Мин Ләйсәннәр группасындагы Айгөлләрне, Азатлар, Алсу, Маратларны уйлыйм. Шуларга кушып, үземнең таныш белешләремне, бүгенге яшәешебезне, киләчәгебезне уйлыйм. Һәм күңелемнән әкиятне дәвам итәм. Карурман хуҗасы аю, бүреләр, төлкеләр, куяннар. Аланлыгыннан караганда гына гайрәтле күренгән. Чынлыкта бу урман белән аю тирәсенә тупланган йырткычлар идара иткән. Хәер, ширгән, чүпкә баткан авыру урман белән идара итәргә әллә ни көч тә кирәк булмаган. Аю тәхете тирәсендәгеләр күбрәк үзара уйнап, бер-берсен ашап, бугазлашып, кычаклашып гомер кичерәләр икән. Иң ерак аланнардагы боланнар, куяннар, тиеннәр, төлкеләр исә аю авыз иттергән балга ияләшеп, шуның тәсиреннән айный алмаган, дөньядан хәйран булып йөриләр ди. Бүреләр, без үз аланыбызга үзебез хуҗа дип лафралар да, аю тирәсеннән берәр йырткыч күренсә, баш иеп, итен майын, җиләк балын төяп җибәрәләр икән. Җиләк балын бирергә теләмәгәннәрне акылга утыртырга кирәк булса, үзара тарткалашып яткан тәхет тирәсе бик тиз берләшә, кабан пошиларын җыеп алып, шуларның өстенә җибәрә ди. Соңгы вакытта урман бик хәерчеләнгән. Тәхет тирәсе генә түгел, аюның бөтен нәсел нәсәбәсе эшсезлеккә өйрәнгән. Эшләгәннең кулыннан тартып алырга гына торалар. Эшләгән өчен ашын бирмиләр икән. Шуның өстенә аю урманында тиздән Арыслан хуҗа булмасмы дигән шом таралган. Ә Арыслан хакимлеген яхшы хәтерләй икән бу урман. Үз әкиятемнән үзем шомланып куям. Яр әле Ләйсәнем йоклый. Югыйсә 1000 кат бүлдереп, мин җавап та бирә алмас сораулар кыстырыр иде. Йокларга вакыт дим үз-үземә. Әллә инде уянырга вакыт җитеп киләме? Көнне актардым кирегә. Эзләдем балын, тузын. Кайбер сәгатьләр бик кыска, кайбер секундлар озын. Кайбер хәлләр искә төшкәч, тетрәнеп куям кабат. Я шыңгылларга мәтәләм, яки киерәм канат. Кишәм шикләр карурманын, керәмен яу кырына, үч кышытканында ауныйм наз геленә, арынам. Яшим икән әле димен, бүген дә булган кызык. Ләкин һаман айыра алмыйм яшәүнең балын, тузын. Һәр кемнең дә газиз баласы бар, ылысы бар, аның кешесе. Һәр кемнең дә газиз әнисе бар,
кешесе. Келер язлар, житер ямлы жәйләр, кышларда бит түгел мәңгегә. Балаларым белән бергә яшә, аерылмасак иде мәңгегә. Бу дөньяда бергә яшәү бүләк, бер-беребезнең кадрын белик без. Авыр чакта ярдәм итешәек, шатлыкларны бергә бүлик без. Күңелдән йөрәкләрдә сафла, хисләр ашкына әллә кайларга. Бәхет ташы яшьлек булып калкып, яшәекче гомергә. Dünyada birgə yaşaw бүләк, bir-biribizning qadrin bilik biz. Avır chaqda yardam itешәек, шатлыкларны birgə бүлик biz. Dünyada birgə yaşaw бүләk, bir-biribizning qadrin bilik biz. Avır chaqda yardam itешәек, шатлыкларны birgə бүлик biz. Авыр чакта ярдәм итешәек, шатлыкларны бергә бүлик без. Әниләрнең гомерен телик без, әтиләрнең кадрын белик без. Быел гасырга бер генә тапкыр килә торган табигать аномалиясының шаһит булдык. 2010 елның апреленнән алып 4-5 ай буе яңгыр яумады. 30-40 градус исседән кичкенә елга инешләр кипте, кайбер авылларның кыйларында су бетте. Сылу кайыннар аягүрә кырыды. Зур баржылар йөри торган Нократ елгасының суы 2 метрга якын кимеде. Казансу да Явыз Иванны хәтерләгән кыз чагына кайтты. Аннары җил бураннарын туздырып кыш килде. Декабрь башларында ук җиргә кар ятты. Алай гына да түгел, атна 10 көн эчендә ишегаллары, урамнар кеше йөри алмаслык хәлгә килде. Бүтән урамнарны транспорт бөкесе басты. Тормышның агышы, барышы бик күпкә сүлпәнәйде. Шәһәр мэриясе бу стихиядан ничек котылу чарасын белмәде.
Булай булса, иртә язда ук суга сусаган елгалар үз ярларын эзләп табар. Исән калган балыклар, су хайваннары елга күлләргә кабат җан өрер. Табигать ничек тә үз хатасын төзәтми калмас. Инде кешеләргә килгәндә, аларның сөяк җилекләре кибеп көя күрмәсен иде берүк. Бәгыр кәйләре сулып, сабырлык түземлекләренә зыян килмәсен иде. Аларны савыктыру төзәтү өчен табигатьнең мәрхәмәте кояш нурларының җылысыгына җитә алмастыр. Юк, җитә алмас. Шуңа күрә үз сәламәтлегебез турында күбрәк үзебез кайгыртырга, үзебезне чын-чынлап яратырга иренсәк иде. Дөнья матур да кебек, серле дә. Борчыла белгәннәр өчен сагышлы давыл, моң суда. Хаклык эзләп күпме кеше суга төшкән, утка пешкән. Эзләгәнен таба алмыйча фани дөньялардан күчкән. Бәргәләнгән, суккаланган, ярда яткан балык кебек, йолдызларга менмәк булган, менелмасын белә торып. Хаклык эзләп башын ваткан җирдә күпме гали затлар, кояш чыккан, кояш баткан, алсуланып таңнар аткан. Солар барыбер үргә түгел, солар түбән таба аккан. Адам угылы йөри торгач әйләнгән дә үзенә кайткан. Дөреслекне эзләгәндә сабый күңел, ап-ак күңел тапканнары ни көнеш. Хаклык түгел, хаклык түгел. Серләре күп бу дөньяның. Иң серлесе хаклык уты. Сирен ашкач ни кала? Бәлки эзлисе дә юктыр. Табигатьтә ямьсез көннәр булмый, фәкать аны күрә белгәнә. Шатлыктан соң борчулар килә, яңгыр ява чана эзенә. Җылытса да, суытса да кинәт, барсы да Ходай кулында. Без куанып кабул итә белик, җылы кышны, салкын язны да. Җылытса да, суытса да кинәт, барсы да Ходай кулында. Без куанып кабул итә белик, җылы кышны, салкын язны да. Язлар аяз, җәйләр җылы килде, сокланырлык һәрбер көненә. Ямьле җәйдә үчекләгән кебек, ак кар ява җиләк өстенә. Җылытса да, суытса да кинәт, барсы да Ходай кулында. Без куанып кабул итә белик, җылы кышны, салкын язны да. Җылытса да, суытса да кинәт, барсы да Ходай кулында. Без куанып кабул итә белик, җылы кышны, салкын язны да. Яшәү тәмен таба белгәннәргә, онытылып ярын сөйгәннәргә. Дөнья матур, дөнья бик киң бит ул, табигатьне якын иткәннәргә. Җылытса да,
Барсы да Худай қолында. Біз қуанып қабыл ете білейік. Жылы қышны салқын язны да, жылытса да, суытса да кинәт. Барсы да Худай қолында. Біз қуанып қабыл ете білейік. Жылы қышны салқын язны да, жылы қышны салқын язны да. Йырақ ғасырлардан ғасырларға, барлық тұқымнардан тұқымнарға біздің ата-баба иген иккен. Изгіліктер жерге шешіп кеткен. Яуызлықның мәкірлі хейлесін ашулары түгіл ол жеңілден, кішілікнің өткен yol қайларын өткердім мен барсаны көңілімнен. Шиберлігің білән хеш масайма, тоғрылығың білән мақтан сен, көңіл яқшылығың сиендірсін, әдәп намуслығың сақлансын. Ұялмаслық болсын қылған ішің, кішілерінің көзіне қарарға, бәхітіңні сақлай білсәң генә, қара кішілер кірмәс араға. Бір риваят. Нашар хылыклы бір егетке әтисе бір қапшық қодақ бере һәм: «Эй, улым, ашуын келіп, яки кім білен болса да ашуланышқанда бақша диварына бір қодақ қағып қой» деп әйтә. Улы бірінші күннік 37 қодақ қаға. Әмма күннен күн қодақлаулар көпке кеми бара. Яғни егет әкірінләп ашу хисләрен тыярга үйрәнә. Чөнки ул қодақ қағуға қарағанда ашу хисләрен тыйып қалуның жеңілрәк икәнен аңлый башлый. Шулай итеп, бу егет ашуын тыярга үйрәнә. Әтисе янына барып, шушы яңалыкны хәбәр итә. Атасы аңа: «Эй, улым, хәзер инде киресенчә, ашуың килгәндә барып, қаққан қодақларыңны берәмләп кире суырып ал» дип әйтә. Күпмедер вакыт үткәч, егет әтисенә: «Диварда бер қодақ та калмады, барысын да суырып алдым» дип әйтә. Атасы аны дивар янына алып барып: «Улым, син әлбәттә сүземне үтәдең. Ләкин диварда күпме тишек калганын күрәсеңме? Нәрсә генә эшләтсәң дә, беренче халәтендәге кебек яңа булмаячак инде. Әгәр син сабыр итә алмыйча, берәрсе белән ачуланышып, аңа авыр сүзләр әйтәсең икән, бу гамәл аның йөрәгенә шул кодақлар кебек тәэсир итәчәк. Соңыннан күпме генә гафу үтенсәң дә, кодақларны кире суырып алган кебек, әйткән сүзләрең өчен гафу үтенсәң дә, барыбер күңелендә яралары калачак. Авыр сүз белән берәрсенең күңелен яралау кайвакыт кул белән яра ясауга караганда да катырак. Шуңа күрә, эй улым, якыннарың, туганнарың, дусларың һәм гомумән кешеләр белән аралашкан вакытыңда авыр сүз әйтер алдыннан бик нык итеп уйла син. Кодак кагу белән күрсәткән мисалны бер кайчан да онытма, улым, дип әйтә. Аллаһы Раббыбыз барчабызга бары тик файдалы, кирәкле сүзләр сөйләргә, ашу килгәндә ашуны йотарга һәм сабыр булырга насип итсә иде.
елмайып торыйк балкып, мәңгегә килмәдек җиргә, су кебек ага вакыт. Мәңгегә килмәдек җиргә, су кебек ага вакыт. Һәр көнебез бәйрәм булсын, елмаеп яшик балкып. Мәңгегә килмәдек җиргә, су кебек ага вакыт. Һәр көнебез бәйрәм булсын, елмаеп яшик балкып. Егылып елыйсы түгел, очасы килә ярсып. Йөзләрдә кояш уйнасын, борчу китмәсен басып. Мәңгегә килмәдек җиргә, су кебек ага вакыт. Һәр көнебез бәйрәм булсын, елмаеп яшик балкып. Мәңгегә килмәдек җиргә, су кебек ага вакыт. Һәр көнебез бәйрәм булсын, елмаеп яшик балкып. Мәңгелек түгел берәүдә, без җирдә кунак кына. Сыткан Алла дип шатланып, әйтелсен җыйнап кына. Мәңгегә килмәдек җиргә, су кебек ага вакыт. Һәр көнебез бәйрәм булсын, елмаеп яшик балкып. Мәңгегә килмәдек җиргә, су кебек ага вакыт. Һәр көнебез бәйрәм булсын, елмаеп яшик балкып. Һәр көнебез бәйрәм булсын, елмаеп яшик балкып. Иртән өйгә кайтып киләм. Күп катлы йорт ишек алдында белдер үленгән. Кадерле күршеләр, бүген 9 сәгать 20 минут тирәсендә ишек төбендә 120 сум акча югалган. Тапсагыз, зинһар, 76-нчы фатирга Антонина Ивановнага кертеп бирегез. Пенсиясе 3640 сум. Мин 120 сум акча әзерләп, йортның өске катына күтәреләм һәм фатир ишегенә шалтыратам. Ишекне алъяпкыч бәйләгән әбекәй ачты. Минем акча сузуымны күреп, шунда ук кочаклап алды һәм шатлык тулы күз яшьләре белән сөйләп китте. Он алырга чыккан идем. Ишек алдында фатир ачкычын чыгарып маташтым. Шул вакытта акчамны төшергәнмен күрәсең. Әмма әбекәй мин биргән акчаны алудан кискен баш тартты. Баксаң, 1-2 сәгать эчендә мин юалган акчаны табучы кешеләрнең 6-нчысы булып чыктым. Кешеләр, мин сезне шундый мәрхәмәтле булуыгыз өчен яратам. Тиз туклану кафесында эшлим. Бүген иртән бер ир касса алдына килде һәм минем артта чиратта торучы кыз танышым түгел. Әмма мин аның кофесі өчен түләргә телим. Аңа минем исемнән хәерле көн теләгез. Әлеге кыз башта бик гаҗәпләнде. Аннары үзеннән соң чиратта басып торучы кеше өчен дә нәкъ шулай эшләде. Һәм бу хәл 5 тапкыр рәттән кабатланды. Мин тамагым шешеп, каты чирләп ятам. Өйдә бер үзем. Кузгалырлык та хәлем булмаганга, чарасызлыктан күзләремә яшь килде.
Минем караот янында утырган этем борчулы караш белән миңа төбәлде. Аннары бүлмәдән чыгып китте һәм бераздан исләнеп, пычранып беткән сөяк алып килеп, минем мендәр өстенә салды һәм «Мә, кимер» дигән сыман танау белән миңа табан итте. Күрәсең, ул аны кара көнгә дип күптән яшереп куйган булган. Бер вакыт урамда бер генә Миләүшә гөле сатып торучы әбине күрдем. Мин аны кызганып, ул сораган бәядән 10 тапкыр күбрәк акча биреп гөлне сатып алдым. Шул чак әбекәйнең күзләренә яшь тулды. Ул шатланып, кибеткә кереп, бабайга колбаса сатып алыйм дип ашыгып китеп барды. Гөлне өйгә алып кайттым. Икенче көнне ул чәчкә атты. Күптән бүгенге кебек яшенләп яңгыр яуганы юк иде. Хезмәттәшләрем кемнеңдер минем машинам тирәсендә буталыгын күргән. Мин ашыгып урамга чыгып йөгердем. Берни дә үзгәрмәгән. Бары машина түбәсендәге люкны су кермәсен өчен кемдер тыгызлабрак ябып куйган. Кибеттә минем янга бер кызчык килеп басты һәм үзен күтәреп алуын үтенде. Мин аны әнисен югалткандыр дип уйлап кулыма алдым. Кызчык мине бераз кычаклап торды да сикереп төште. Мин аптырап аңа карадым, ә ул «Минем синең елмаюыңны күрәсем килде» диде. Мин кычкырып көлеп җибәрдем. Нинди изгелекләр кылдың соң син бу дөньядан үтеп барышлый. Бу тормышны матурларга килдем. Кешеләрдән һичбер калышмый. Матурларга килгәч, матурларга буйсындырык әле язмышны, мәхәббәтнең сүнмәс мизгелләре сөендерсен җырлы агышы. Ниләр кылдың соң син бу дөньяда? Бу дөньядан үтеп барышлый, матурлап буламы тормышыңны мәхәббәтең белән кавышмый. Үз йолдызың таба алмыйча китсәң, җаның була һәр чак сагышлы, әллә ниләр бирер идем дисең, үзгәртепләр булса язмышны. Тормышларда әле бер үзгәрер, яраларда бар бер төзәлер. Гомер туктап тормый алга чаба, еллар үз эзләрен салып бара. Алмаштыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны, күңелләрдән куып сагышларны, үзгәртергә теләп язмышларны. Алмаштыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны, күңелләрдән куып сагышларны, үзгәртергә теләп язмышларны. Сагышларны шатлык алыштырыр, ялгызларны вакыт кавыштырыр. Күзләр үтә инде дип уйлама, тик моңайма гына син моңайма. Алмаштыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны, күңелләрдән куып сагышларны, үзгәртергә теләп
язмышларны алмаштырыр язлар. Ак кышларны алып кайтыр җиргә, ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Өмет йолдызлары ватылмасын, бәхет савытлары ватылмасын. Якыннарга назлы сүзләр дәшеп, яшәү ямын тәмен белеп яшик. Алмаштырыр язлар ак кышларны алып кайтыр җиргә, ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны алмаштырыр язлар. Ак кышларны алып кайтыр җиргә, ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Дөреслекне эзләгәндә» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Марсель Галиевның җыентыгыннан, Өмет гәзитеннән, интернет шелтәреннән алынды. Илсияр Ихсанова, Мидхәт Садыйков хикәяләре, Лена Шагырҗан, Ринат Харис, Фирая Зияттинова, Әсхәр Кәшфуллин шигырьләре кулланылды. Инде музыкаль яктан Заһир Шахбан башкаруындагы «Яшәү яме», Раниф Вахитов башкаруындагы «Бу дөньяда яшәү үзе бүләк» исемле җыр, Диләрә Илалетдинова башкаруындагы «Күрә бел генә», Гөлназ Сираева башкаруындагы «Без җирдә кунак кына», Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов башкаруындагы «Тормышлар да әле бер үзгәрер» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.